Бисмиллаһи рахмани рахим. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Әлбәттә, зыянлы, начар гадәтләрдән котылу өчен, уңайлы сыйфатларны күбрәк башкару өчен, күбәйтү өчен Рамазан шәриф ае иң кулай вакытлардан санала. Һәрберебез дә беләбез, адәм баласы Рамазан аена керде исә, ул үзенең организмында, ул үзенең яшәешен дә үзгәртә. Адәм баласы шушы кысаларга керә һәм инде бүген бит миңа бу начар эшләрне, гамәлләрне кылырга ярамый, начар сүзләр сөйләргә ярамый, кемдер тәмәке тарта икән, кемдер ниндидер бер явыз гамәлләр, яман гамәлләр кыла икән, ул бәндә бу гамәлләреннән тыела. Рамазан аенда шулай тыела, беләбез бит, кемнәрдер, мәсәлән, самолетларда йөрегәндә, самолетларда йөрегәндә дә бит, самолетта, мәсәлән, тәмәке тартырга ярамый. Адәм баласы аны аңлый да, организмына әйтә, мин самолетта барам, бишәр сәгать барса да, алтышар сәгать барса да, уникешәр сәгать барса да, адәм баласы самолетта тәмәке тартырга ярамый, шуңа күрә анардан тыела да һәм аның организмы моңа күнә. Һәм инде шушы Рамазан аенда да адәм баласы Рамазан аена кергәннән соң уйланырга тиеш, мин Рамазан аена кердем, мин ураза тотам, мин начар гадәтләрдән, телемне дә, Үземне дә, һәрбер әгъзаларымны да начар гамәлләрдән, начар эшләрдән тыелам диеп, җәмәгать, монардан, әлбәттә, тыелып тору кирәк. Моның, моңа организмыбызны алдан ук әзерләргә тиешлебез. Һәм, әлбәттә, газиз дин кардәшләрем, яхшы гамәлләрне күбрәк булдыру өчен дә бу бик иң кулай вакытлардан санала. Адәм баласы бу айда күбрәк изгелекләр эшли, гамәл кыла, гыйбадәт кыла, кичләрен тәравих намазларында катнаша, Көне буе иртә сәхәрдән кичке ахшамга чаклык ураза тота, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен гамәлләрен, гыйбадәтләрен башкара, фәкыйрь-мескеннәргә ярдәм итә һәм инде, әлбәттә, беләбез, Рамазан шәриф аенда һәрберебез дә гамәл кылабыз икән, гыйбадәт кылабыз икән, Аллаһ Тәгалә аның әҗерен дә, сәвабын да, иншә Аллаһ, насыйп кылачак. Чөнки Пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлам бер хәдисендә әйтә, Әгәр дә адәм балалары, ди, Рамазан шәриф аеның никадәр бәрәкәтле ай икәнен, никадәр дәрәҗәле ай икәнен белсәләр иде, Рамазан шәриф аен 12 ай буена, ел дәвамына Рамазан ае булсын иде дип теләп яшәрләр иде, ди. Рамазан ае булсын иде, Рамазан ае булса иде дип әйтеп, көтеп торырлар иде, ди газиз дин кардәшләрем. Шуңа күрә шундый әҗер-сәвапларны күбрәк кыла торган, игелекле, изге эшләрне эшли торган айга ирешәбез икән, Аллаһ Тәгалә шушы көннәребездә күбрәк яхшылык кылып, әҗер-сәвапларга ирешергә дә насыйплардан кылса иде. Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.